Исәнмесез мөхтәрәм телевизор караучы дусларым. Бүген без яшь талантлы җырчыларыбызга лаеклы урыннарны тапшырып, соңгы яңалыклары белән бүлешәбез. Телеэкраннарда яшьлек тавышы. Минем исемем Зөлфия Гыйльметдинова. Традицион рәвештә бер йолдызыбызны хит-парадтан озатабыз. Атнаның премьерасын каршы алырга вакыт. Игътибар экраннарга. Nazarda жиғанға өңгәй Нұр бөркелә синең йөзеңнән Күпме икән төн йоқламый үткән Көннәр әнкәй ғүмер көзіңнән Әни әнкәй, әнием әнкәйем Gururlanıp karayım üzerine Nişik güne otasam da sine Dikilişeni üzerine Sin güne biten ke yaradasın İplek gene noslap kadirler Balalardan özün uluygaş Görsen idi kup kadirler Eni enkey, eniyem enkeyim Gururlanıp karayım üzerine Nişik güne otasam da sine Dikilişeni üzerine Senin yüzlerine Жылылығын шитке қарала Ey bir Allah'ım ғазиз әнкәйімні Қайғы сағышлардан қарала Әни әнкәй, әнием әнкәйім Gururlanıp karayım üzerine Nişik güne otasam da sine Dikilişeni üzerine Eni enkey, eniyem enkeyim Gururlanıp karayım üzerine Nişikine otasam da sine Dikilişeni üzerine Eni enkey, eniyem enkeyim Мөгаен әле күпләрегез Айгөл Зайнуллинаның нинди коралда уйнаганын белмидер. Таныш булыгыз, клавитара. Әлеге корал 80нче еллардан бирле танылып килә. Аның ничек яңгыраганын беләсегез килсә,
алдагы чыгышны карарга кеңеш итәм. Динар Зиянгиров актив тормыш рәвеше алып баруын дәвам итә. Моңсуланырга нәрсә мәҗбүр итә? Өйдә телевизор каршында утыру, майлы ризыклар, спорт белән шөгыльләнмәү яки җәяү йөрергә иренү. Булар кешенең эмоциональ торышына тискәре йогынты ясый. Кәеф күтәрелсен өчен күбрәк хәрәкәтләнергә кирәк ди ул. Ә дөрес туклану турында күбрәк беләсегез килсә, аның Instagram битенә кереп карагыз. Серләшмен тулган ойга, сулар ага, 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 агам су юлын
Karşı yüzüp ağamın arga yollarım seni taba. Sular ağa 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 ağamın su yolun taba. Karşı yüzüp ağamın arga yollarım seni taba. Sularda kıyme şakalı izi yılgalıp bara. Bir kurem deyip bilmirem koyarak bizni ara. Sular ağa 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 ağamın su yolun taba. Karşı yüzüp ağamın arga yollarım seni taba. Sular ağa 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 ağamın su yolun taba. Karşı yüzüp ağamın arga yollarım seni taba. Karşı yüzüp ağamın arga yollarım seni taba. Миләүшә Рамазанова калабызга багышлап яңа җыр яздырган. Йылдызыбыз әлеге җырга клип төшерергә уйлыймы? Анысы әлегә билгесез. Барында вакыт күрсәтер ди ул.
Алдагы җырчыбыз кичкенәдән үк җырчы булырга хыялланган һәм аның хыялы тормышка ашкан. Сүз Марат Эксанов турында. Җырчыбыз бу атнада тагын бер баскычка күтәрелә һәм үзенең клибын тәкъдим итә. Яннарыңа бик еш кына килсәм дә мин, аерса да сине миннән ике адым булмый атлап җир астына, үзе ерак безнең ара, үзе якын. Ике адым булмый атлап җир астына, үзе ерак безнең ара, үзе якын. Ике адым аера безне, ике адым бер генә кат ишетәр идем синең тауышың. Сыгылып елыйм ишетәсеңме мин яныңда, ара якын, әмма ерак юк җавабың. Сыгылып елыйм ишетәсеңме мин яныңда, ара якын, әмма ерак юк җавабың. Арабызда ерак түгел ике адым, аралары ике дөнья. Ике адым киттең ерак мәңгелеккә, ара якын түзми йөрәк сагынуга. Ике адым киттең ерак мәңгелеккә, ара якын түзми йөрәк сагынуга. Ара якын түзми йөрәк сагынуга. Оксана Мөхәммәдиева түземсезлек белән әлеге көзне зарыгып көтеп алган. Чөнки бу аның иң яраткан ел фасылы. Көзнең алтын сары төсләре җырчыбызны илһамландыра һәм яңа җырлар иҗат итүгә этәрә икән. Бүгенге тапшыруыбызда да Оксана зур уңышларга ирешә. Күл өстендә парлап йөзә ак кошлар. Синең
жаным, икәү генә без бергә, жаным, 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 бик тә бәхетле бар, жаным, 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 икәү генә без бергә, жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Кырказының камышлыкта оясы, күңелемнең юк бит сине уйлап туясы. Жаным, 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 икәү генә без бергә, жаным, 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 бик тә бәхетле бар, жаным, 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 икәү генә без бергә, жаным, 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 бик тә бәхетле бар, жаным, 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 икәү генә без бергә, жаным, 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 бик тә бәхетле бар, жаным, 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 икәү генә без бергә, жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Гөлнур Урманчиева вакыйгаларны ашыктырырга яратмый. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Иртәгә буласы әйбер бүген, ә бүген буласы вакыйга иртәгә була алмый ди ул. Җырчыбызга лаеклы баскычны тапшырабыз һәм клибын карыйбыз. Алтыннарга теңлибез вакытны, ташкын кебек ярсып акса да, көтә-көтә сизмибез кайчакта, таң артыннан таңнар атса да. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Ашкынабыз алга ашыгабыз, бар дөньяны килә кочасы, җиңел генә күккә күтәрелеп, кошлар кебек килә очасы. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Зәңгәр күктә йөзгән болытлардай, агыла да гомер агыла. Сабыр иткәннәргә бу дөньяда бәхет ишекләре ачыла. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың
Гызинур Халимов гадәттәге шәп банкетлар гөрләтә, яңа җырлар яздыра, һәм яшьлек тавышында яңа үрләрне яулый. Әйдәгез клибын тагын бер бәяләп китик. Шымырт исләре Хиш кенә дә истән чыкмый Җәйге авыл кичләре Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Эх шул авыл кичләре Урамында Талиян гармон уйнатып Йоклап яткан авылымның Яшен картын уятып Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Күрә калсам, ашар идем йөрәгем Уйыныма алып назылап, бирер идем бүләгем Җәйге авыл кичләре, эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Җәйге авыл кичләре, эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Күлгә кармак салырмын Еллар юган сабы чакыны Бәлки эзен табармын Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Җәйге авыл кичләре Эх шул пешән исләре Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне Эх шул авыл кичләре Җәй төгәлләнде дип күңелсезләнәсез икән, сезгә һичшиксез Газизәнең клибын карарга кирәк. Аның җыры әле дә җәйге кояшлы көннәрне хәтерләтә. Бергәләп карыйбыз һәм хатирәләр дөньясын гизәбез.
biz uçraşkan bu minutta tongda atmagan ide. Bir minutqa bu dünyada biz baqitli bar idik. Bir bizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir minutqa bu dünyada biz baqitli bar edik. Bir bizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir minutda ko'zlarimiz uchrashib tanishdilar. Bir-birsidan ayrilolmay yaratib qavishdilar. Bir minutqa bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir bizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Biz baqitli bar edik. Bir minutun qavuşuvi mangilik bo'lsin edi. Yuraklarda umrlikka naqadar to'lsin edi. Bir minutqa bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir bizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir minutqa bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir bizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir bizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Suyib to'ymashar edik. Alda bir pozitsiya, birinchi bosqich. Topshiruvimizni esga olamiz ham jengishimizni belgilaymiz. G'ururlanib qarayim ko'zingga. Nishikgina otasam da seni Mikilishani o'zingga. Sular oga, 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 agama suyulan taba. Qarshi yüzüp agamanlarga yo'lladim seni taba. Ortak bәхет, ortak байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти-әни булу шатлыгыннан дулкынлана йөрәк тибеше. İki adım ayırar bizni, iki adım birgene kat işler idim senin davşın. Sığılıp yalıyım iştesin men, min yanında, yine yanında. Ara yakın, emma yırak, yok cevabın. Canım canım canım, ikkovgina biz birga. Canım canım
Jäйgi awul kişleri, şul pişen isleri, yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini, şul awul kişleri. Bir minutqa bu dünyada biz baqitli bar idik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyuq qiymashar idik. Чираттагы җырчыбыз шушы бер атна эчендә зур уңышларга ирешеп, беренче юллыкта урнаша. Афәрин. Арабызда мондый моңлы сандугачлар булганда, татар рухының көче бары тик алга омтылачак. Тәбриклибез һәм клибын карыйбыз. Шөмә елгам яшисең син, кышлар миңа эшенедә. Таңнарың алланып атсын, тыныч булсын кишеңедә. Күңелгә җырларга моң бирәсең шөмә елгам. Исмен кушып җырласам да, түгәрәкләнә дөнья. Күңелгә җырларга моң бирәсең шөмә елгам. Исмен кушып җырласам да, түгәрәкләнә дөнья. Түгәрәкләнә дөнья. Җаннарны иркәләп исә, йомшак ефәк җилләре. Ашык йөзле тәмле сүзле, ак яулыклы әбиләрең. Күңелгә җырларга моң бирәсең шөмә елгам. Исмен кушып җырласам да, түгәрәкләнә дөнья. Күңелгә җырларга моң бирәсең шөмә елгам. Исмен кушып җырласам да, түгәрәкләнә дөнья. Үзең кечкенә булсаң да, халкың синең төшкенә. Кулларында ут уйнатта, булып торсын эшкенә. Күңелгә җырларга моң бирәсең шөмә елгам. Исмен кушып җырласам да, түгәрәкләнә дөнья. Күңелгә җырларга моң бирәсең шөмә елгам. Исмен кушып җырласам да, түгәрәкләнә дөнья. Исмен кушып җырласам да, түгәрәкләнә дөнья. Түгәрәкләнә дөнья. Лайыклылар исемлеген ачыкладык, җиңүчебезне билгеләдек. Димәк, тапшыруыбызны йомгаклар вакыт. Сезнең белән бүген булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Киләсе атнада күрешербез.